Кунаклар кайтырга тиешләр. Бездә, дуслар, кунак кайта башласа безнең өйдә. Атна буе өйләр җыеш баштан. Атна, как будто без гел шулай чиста яшибез, Әти белән әни тотындылар ремонт ясарга. Аппак стеналар, малай. Әни аппак шелтәләр алып кайтып белде. Теге матур мендәр тышлары чиккән, утыртып куйды. Аны галәмәт матур булды. Кайттылар кунаклар. Бик солидно гына иттереп менеп киттек Сабантуйга. Әби өйгә калды. Әбигә 80 яшь, ана менгән кеше юк инде ул вакытта. Менеп киттек дә, яңгыр яурга тотынды. Шундый салкын ул елны. Дамы мен әйтәм, бәйрәмегез бәйрәм түгел. Үпкәләдем дә, кайттым да киттем. Кайттым да, өйдә салкын. Салкын булгач, молодец кызлар нәрсә эшлиләр? Пешне ягып җибәрәләр. Только аның нәрсәсендер тартып чыгаралар, оказывается, баштан молодец кызлар, аны бит кем белгән соң. Ай, дуслар, кабызып торып җибәрдем пешнееме. Менә буквально бер 30 секунд вакыт үтте микән, малай шартлады. Бер ишеге атылып чыкты кухня ягына. Икенче ишеге теге ремонт ясаган бүлмәгә. Бер мизгел эчендә менә өйнееме, монып алган кебек малай, бер ак әйбердә калмады. Кап-кара. Анаңна дидем дә чыгып чаптым инде. Может, мен Сабантуйдан вообще кайтмагандыр. Мине күргән кеше юк бит. Шундый курыктым, белсәгез. Мончага барып битләрне юдым да, Саҗидәләрнең топыл төбенә чыгып утырдым. Әтиләрнең кайтканнарын көтәм тиген. Кайттылар. Эй, матурлар, белсәгез тигеле. Әтисе, әнисе дип, менә шундый идеаль гаилә вообще талашмыйлар вообще. Култыклашып кирип киттеләр өйгә. Бер минут вакыт үтмәгәндер, момент нормальлашты. Әти сразу үзенең халәтенә кайтып утырды. Акырыш, бакырыш талашалар тигеләр. Мин кайтып кирдем. Эй, Аллам, мин әйтәм, Ходай бәндәләре, нәрсә эшләдегез инде? 1 минутка өйне калдырырга ярамый шушыларга. Белмим ди, әни әйтәк. Кызым кайтсак шуш нәрсә булгансың монда дим. Дигәндән әби чыгып килә. Әби бит инде берәйбер белмәй. Нәрсә булды соң, балалар, нәрсә? Әти тотынды әбигә кычкырырга. Кычкырма дидем. Кычкырма, мин әйтәм, кем 80 яшьлек карчыкка өйне калдырып китә. Ишегәндер дә. Кабызгандыр дидем, алар әбине барып бер нәрсә эшләтә алмыйлар. Кстати, әби дөресен белмичә китеп барды ул.